Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Сейінбеке урамында мотоцикл белән жеңіл машина бәрелешкән, авария нишкәлекләре. Халыкны алдауның яңа ысуллары, мошенниклар мәктәп темасын файдалана. Рөхсәт ителмәгән урынга машина кую кыйммәткә төшә. Соңгы 7 ай эчендә 61 кешегә административ беркетмә төзелгән. Эшлекле элемтәләрне ныгыту максатыннан Бразилия вәкиле эш сәфәре белән Түбән Камада. Яңа уку елына әзерлек. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе башланды. Эчә торган су, беренче ярдәм күрсәтү өчен кирәкле дарулар, утырып тору өчен урыннар, янгын сүндергеч. Булар яшеренү урыннарда булырга тиешле беренчел кирәк яраклар. Түбән Камада махсус комиссия атна сайын подвалларның халык өчен ачык булуын тикшерә. Бу юлы да берничә йорттагы шундый урыннарны карап чыктылар. Тулырак алдагы материалда. Оно открывается автоматически кнопкой из ЕДДС. Вот мы спускаемся. Һава һөҗүме куркынычы янаганда ишекләрнең автомат рәвештә ачылуы җир астында урнашкан биналарда булырга тиешле төп шартларның берсе. Хәзер шәһәрдә 12 электрон юзак урнаштырылган. Бу атнада тагын 6-сы куелачак. Яшеренү урыннары беренчел кирәк яраклар белән дә тәэмин ителергә тиеш. Имеется у нас питьевая вода, имеется огнетушитель, информация. Наше оборудование, это не только этот зал, мы можем пройти дальше, потому что в этом помещении у нас около 400 квадратных метров. Монысы Химиклар проспектындагы 102-нче йортның подвалы. Биредә әлегә автоматик юзак урнаштырылмаган. Әмма аны якын арада куярга планлаштыралар. Комиссия бина эченә төшә. Освещения мало, не хватает освещения. Можно добавлять? Да, можно добавить. Да. Количество здесь сколько предполагается? Так, у нас здесь где-то примерно около 900 квадратных метров площади подвального помещения, потому что дом большой, и мы планируем здесь где-то около 1500 людей укрыть. Әлеге йортларга әйбәт идарәче компаниясе хезмәт күрсәтте. Аның карамагында 421 торак бина, шуларның 75-е яшеренү урыннары итеп җиһазландыру өчен сайлап алынган. Махсус комиссия подвал һәм җир астында урнашкан биналарны атна сайын тикшерә. Бүген дә ачыкланган кимчелекләрне бетерү буенча күрсәтмәләр бирелде. Гөлия Нигъматуллина, Светлана Шумкова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Сейінбеке урамындагы 72-нче йорт янында мотоцикл белән җиңел автомобиль бәрелешкән. Авария мизгеле видео язмага эләккән. Аны дорожный контроль төркеме социаль шелтәрләргә урнаштырган. Кадрларда күренгәнчә, бәрелештән соң мотоцикл йөртүчесе торып баскан. Соңрак ул видео астында комментарий калдырган. Анда ул нык очканмын икән дип язган. Машинаны рөхсәт ителмәгән урынга куйсаң штраф түлә. Соңгы 7 айда Түбән Камада 61 кешегә беркетмә төзелгән. Бу хакта башкарма комитетының административ техник инспекция бүлеге җитәкчесе Альберт Гарифуллин хәбәр итә. Рейд вакытында белгечләр газоннарда, балалар һәм спорт мәйданчыкларында кагыйдә бозучы автомобильчыларны ачыклады. Тикшерүдә административ техник инспекция һәм хукук саклау органнары белән үзара хезмәттәшлек идарәсе вәкилләре катнашты. Салынган штрафның гомуми суммасы 189 мең сум тәшкил итә. Мәктәп темасы мошенниклар коралына әйләнде. Алдакчылар мессенджерларда иң яхшы уку йорты өчен тавыш бирү дигән сылтамалар тарата башлады. Алар аша ялган сайтларга эләгергә мөмкин. Шулай ук җинаятьчеләр үзләрен мәгариф учреждениесе хезмәткәрләре яки ата-аналар комитеты әгъзалары итеп таныштырып, укытучыларга бүләк, сыйныф ихтыяҗлары һәм ремонт өчен акча җыюны тәкъдим итә. Белгечләр шикле сылтамаларга кермәскә, шәхси мәгълүматларны чит кешеләргә бирмәскә киңәш итә, һәр мәгълүматның дөрестлеген тикшерү мөһим. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез.
Эш сәфәре кысаларында Бразилия вәкиле Түбән Каманың берничә сәнәгать предприятиесендә һәм социаль учреждениесендә булды. Аннары Адымнар гимназиясенә һәм 87-нче балалар бакчасына барды. Максаты мәгариф, мәдәният һәм спорт өлкәләрендә тәҗрибә уртаклашу. Шулай ук икътисади һәм инвестиция багланышларын үстерү. 87-нче бакчада Санта-Барбара до Тугуриу шәһәре мэры. Балалар аңа үзләре ясаган рәсемнәрне бүләк итеп, Бразилиянең милли татлы ризыгы бригадары әзерләгәннәр. Мөхтәрәм кунак Татарстан балыннан да авыз итә. Posso falar que quer. E o cowboy foi da lagoa dançando lá. Quando ele no senhor está. Мәгъриб өлкәсенә аерым игътибар бирелде. Дәрәҗәле кунак уку-укыту мөхите, балалар өчен тудырылган мөмкинлекләр һәм белем бирүнең заманча алымнары белән танышты. Жозе Антонио Алвес Доната Түбән Каманың милли мәдәни берләшмәләре вәкилләре белән дә очрашты. Алар үзләренең гореф-гадәтләре, милли аш-сулары, мәдәни чаралары һәм проектлары турында сөйләделәр. Халыклар дуслыгы йорты, тәҗрибә уртаклашу, уртак проектлар өчен яңа мөмкинлекләр эзләү һәм ике шәһәр арасындагы хезмәттәшлекне киңәйтү өчен мөһим мәйданчык булды. Мы марийцы. У нас столица Мариэл, Йошкар-Ола, Красный город называется. Мы считаемся луговыми марийцами. Визит барышында Түбән Кама белән Санта-Барбара до Тугуриу арасында эшлекле элемтәләрне ныгыту, шулай ук төрле өлкәләрдә уртак проектларның гамәлгә ашыру мөмкинлекләре турында фикер алышынды. Очрашу ике шәһәр арасында хезмәттәшлек турында килешү төзү кысаларында оештырылды. Гөлия Нигъмәтуллина, Вера Моратова, НТ Яңалыклары. Түбән Камада мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе башланды. Хәйрия чарасының максаты авыр тормыш хәлендә калган гаиләләргә булышу, аларның балаларын яңа уку елына әзерләү. Кабул итү пунктларының берсе шәфкатьлелек үзәгендә урнашкан. Аның адресы Тукай урамындагы 18-нче йорт. Биредә букчалар, хезмәт һәм рәсем дәресләре өчен җыелмалар һәм башка кирәк-яраклар җыялар. Барлык әйберләр социаль учреждение карамагында булган гаиләләргә тапшырылачак. Акция август ахырына кадәр дәвам итә. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.